Хәзер исә сүз татар яшьләренә, алар кайда гына яшәсәләр дә, тарихыңны барламыйча, киләчәккә караш ташлап булмый дигән фикердә торалар. Һәм бөтен Россиядә узачак халык сан алуда актив катнашырга җыеналар. Без татарбыз, бердәм милләт диюче Томский өлкәсе яшьләр парламенты әгъзасы, белеме буенча юрист Искәндәр Ахмадов җанын ял иттерер өчен кайткан. Томскийның тарихында беренче тапкыр Алтын Урда дигән төнге клубында кичен оештырдык. Чөнки минемчә шаярынырга гына түгел, минемчә тарихында пропагандаларга кирәк. Татар бергә булсын өчен. Һәм халыкның санын алу алдыннан күбрәктер. Томскийда татар мәдәниятен саклап калыр өчен мөмкинлекләр бар диде. Сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән гыйбарәне дә яхшы аңлап эш йөртәләр икән. Алтын туп дигән футбол командалары да оештырылган. Татарлар күпләп Томскийның татар бистәсендә гомер итә. Узган гасыр меценаты Кәрим байның йортында мәдәни үзәкләре урнашкан. Татар яшьләре быел бөтен Русия халык санын алуда актив катнашырга җыена. Иң хәлиткеч, иң зур проблема ул хәзерге вакытта Башкортстанда. Чөнки анда күп кенә татарлар, күп кенә милләттәшләребез яши, аларны инде сез башкортлар дип такылдылар һаманда. Минемчә бу иң зур проблема һәм минемчә бу проблемага Татарстаннан иң югары дәрәҗәдәге җитәкчеләр дә минемчә кагылырга тиеш. Ачыктан-ачык шул темага сөйләшергә тиеш. Кайберәүләр Башкортстандагы татарларга, менә сез бу сезнең гына аерым проблема, сезнеке генә. Менә сез үзегез анда сез миллион, күп кенә сез, димәк, сез үзегез аны чишәргә, хәл итәргә тиешсез. Минемчә бу дөрес түгел, чөнки без бер халык, без үзебезгә, бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез. Мин нигә Башкортстан турында әйтәм? Чөнки мин Мустай Каримның һәм Сайфи Кудашның ерак туганы, шуңа алар татарлар иде бит. Мустай Карим да Сайфи Кудаш, тарихка инде бөек башкорт яки башкорт татар шагыйрьләре, язучылары булып